Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатыба койбір темалар турында. Жылыту сезоны сыйфатлы булсын өчен барлык шартлар бар. Жылылык шилтәрләре оешмасы журналистлар өчен пресс-тур үткәрде. Пандемия җитештерүгә комача уламаган Алексей Песошин мастер индустриаль паркында булды. Татарстанда яшәүче 29 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолда узган тәүлектә коронавирусның яңа очраклары теркәлмәгән. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 14 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 5988 очрагы теркәлде. Аларның 4797се терелгән, 19-ы узган тәүлектә. Җитештерү процессы белән танышты һәм эшчеләрнең эшен бәяләде. Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин эш визиты белән шәһәрдә булды. Ул пандемия фондында региональ кризиска каршы преференцияләр линиясе буенча дәүләт ярдәме күрсәтү таләп итүче Мастер Кама индустриаль паркында булды. Мастер парк идарәсендә 1000 квадрат метр тирәсе җитештерү һәм офис биналары бар. Аларда төрле масштабтагы һәм сәнәгатьнең күп тармакларында эшләүче 295 предприятие урнашкан. Бирдә 11 меңгә якын кеше эшли. Выручка всех предприятий по итогам прошлого года составила 114 миллиардов рублей. Предприятия самых разных отраслей. Есть компании, которые с самого начала работали с нами и работали для КАМАЗа. А есть компании, как и несколько компаний, которые посетили сегодня, это компании, работающие на свободный рынок для строительных компаний, для покупателей физических лиц, самые разные предприятия. Пандемияга карамастан 2020 елның 1-нче ярты еллыгында гына да 10 яңа резидент үз эшен башлап җибәрде. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Татарстанда 1 сентябрьдан сыйныф җитәкчелеге алып барган укытучыларга хезмәт хакына өстәмә рәвештә 5000 сум күләмендә өстәмә түләү каралган. Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин тиешле карарга кул куйды. Документ нигезендә укытучы бер юлы 2-3 сыйныф алып бара икән, аңа икеләтә түләү каралган. Көзге-кышкы чорга вакытында сыйфатлы әзерлекне тәэмин итү җылылык энергетикларының төп бурычы. Бүген иң зур һәм мөһим объектларда Чаллы ТВ төшерү төркеме булып кайтты. 520 җылылык шилтәренә 43 яшь. Ул шәһәрнең бөтен иске өлешен һәм Мәлкәс Аръягы микрорайонын җылылык белән тәэмин итә. Быел Бирдә капиталь ремонт эшләре башланды. Беренче чиратта трубаларның диаметры киңәячәк. Быел 2 километрдан артык труба үткәргеч алыштырылачак. Бөтен эш 2 этапта бүленгән. Первый этап входит 1300 метров трубы, вот этой изолированной. Ну, тут 6 компенсаторов, 14 бугельных опор, ну и много концевых элементов. Часть работ мы на ПНС проводим. Это все вот завершить нужно до 1 сентября. Яңа трубалар калынлыгы белән дә аерылып торачак, алар күпкә ышанычлырак булачак. Тагын бер үзенчәлек, яңа трубаларның диспетчер пультыннан СОДК системасы белән тикшереп булачак. Эта система как раз СОДК, про который я вам говорил. Он соединяется по всей трубе и соединяется с нашей станцией и выходит на наш компьютер. Если происходит здесь какое-то повреждение небольшое, хотя бы даже течь появляется, вода намокает, сконтактирует, и у нас поступает информация, на этом участке есть повреждение. Тагын бер мөһим объект 101 җылылык үткәргече. Ул Мәскәү проспекты буенча 59 комплекс буенда урнашкан. Бирдә трубаның диаметры 400 мм-дан 600 мм-га кадәр артачак. Быел барлыгы 18 километрдан артык җылылык шилтәре алмаштырылачак һәм модернизацияләнәчәк. Лилия Гатина, Константин Величко, Сергей Кищенко, яңалыклар. Яңартылган бинада яңа исем белән Чаллы Татар дәүләт драма театры ТССРның атказанган сәнгать эшлеклесе татар прозаигы драматург Аяз Гыйләҗев исемен алды. Исегезгә төшерәбез, Чаллыда Татар драма театры өчен иң яхшы исемгә конкурс июнь аенда игълан ителгән иде. Шәһәр халкыннан барлыгы 187 гариза килгән, анда 200-дән артык исем тәкъдим ителгән. Комиссиябыз сайлап алды иңнәрне һәм Аяз абый җиңеп чыкты дип әйтсәк тә була. Бу безнең өчен бик зур вакыйга, җаваплылык. Чөнки Аяз абыйның үзенең энергетикасы, ул безнең күренекле шәхес. Ул прозаик, драматург, ул бик күп
бүләкләре есе. Үз ишекләрен Татар драма театры бик тиздән ачачак. Яңа театр сезонында тамашачыларына 5 спектакль белән сөендерәчәкләр. Әгәр сезнең берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юлый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Пассажирлар ташу предприятиясе җитәкчесе Николай Тятюшкин үз постыннан китте. 10 августтан оешманың генераль директоры вазифаларын башкаручы итеп эшмәкәр Елена Красильникова билгеләнде. Тятюшкин сүзләренә караганда, ул төрле автобус маршрутларында төрле эшмәкәрләр эшләвен исәпкә алып, аның ягына күп санлы шикаятьләрдән һәм дәгъваләрдән арыган. Ул бу вазифаны 2016 елдан бирле башкара. Эшен Тятюшкин пассажирлар ташу оешмасын гамәлгә куючыларның берсе буларак дәвам итәчәк. Россиянең төрле төбәкләреннән килгән предприятиеләр сыйфатлы продукция тәкъдим итә. Тагын 2 көн Чаллыда Удмуртия күргәзмә үзәгеннән җәйге сәүдә рәтләре эшләячәк. Күп төрле ассортимент белән танышыр өчен шәһәрдәшләрне 32-нче комплекс янында Мегастрой гипермаркеты янәшәсендә урнашкан павильоннарда көтәләр. Россиянең төрле төбәкләреннән җитештерүчеләр һәм эшмәкәрләр безнең шәһәргә популяр һәм яңа товарлар алып килделәр. Сайлау мөмкинлекләре зурдан, йорт һәм җыештыру өчен кирәкле яраклар, Алтай сувенирлары, иратлар һәм хатын-кызлар кием салымы, төрле тукымалар һәм бизәнү әйберләре. Килүчеләрнең Кострома текстилен сатып алу мөмкинлеге бар. Атмосфера хорошая, да, давно мечтал приобрести вот такие ножницы, приобрел. Все дружелюбные, улыбаются, обслуживание по высшему классу. Тәмле ашарга яратучылар өчен бирдә орлыкны изеп ясалган майлар, Камчатка балыгы, сортлы баллар, чикләве, хуш исле тәм-томнар коллекциясе. Бирдә файдалы һәм тәмле әйберләрсез китү мөмкин түгел. Впечатление отличное. Прихожу каждый год, покупаю очень вкусный мед, всем рекомендую. Сәүдә рәтләрендә булганда битле һәм перчаткалар кию мәҗбүри. Сатып алучылар өчен антисептиклар каралган. Җәйге сәүдә рәтләре шәһәрдәшләрне 16 августка кадәр 32-нче комплекста урнашкан Мегастрой гипермаркеты янында көтеп кала. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. С 13 по 23 августа белорусская выставка-продажа. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КамАЗ.